бар гыйлемен, бар гомерен биреп, ярдәменә аның мохтаҗга. Табиб булмый кем соң лаек булсын, ак чәчәктән үргән бу тажга. Янар шәмдәй жылы, якты сибеп, иреп төшә аның тормышы. Җир йөзендә күпме ак чәчәк бар, табибларга булсын барысы. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, мөхтәрәм телевизор караучы тамашачыларыбыз. Башваткыч тапшыруның якын дусты, тугры тамашачысы Марзия ханым Сәләхованың шигыре белән башлап җибәрдек бүгенге тапшыруыбызны. Һәм шигыри юллардан аңлашылганча, бүген бездә кунакта Татарстан медицина техникасы һәм фармациясе дәүләт унитар шелтәренең 361 номерлы дарухана фармацевтлары белән сезне якыннан таныштырыйм әле. Беренче кунагыбыз Татарстан даруханалар шелтәре оешмасының 361 номерлы даруханасында югары категориялы фармацевт эшен башкаручы Ләйсән Рафикова. Икенче уенчыбыз шулай ук биредә эшләүче фармацевт Лилия Саттарова. Һәм инде өченче уенчыбыз 361 номерлы дарухананың беренче категориялы фармацевты Ландыш Рафикова. Кызлар, ничек хәлләрегез, әйбәт кенә килеп җит алдыгызмы тапшыруыбызга? Аллага шөкер. Ярар, бик тә яхшы. Уеныбызны башлап җибәрбез, шулай да уенны башлаганчы аның кагыйдәләре белән танышып китәрбез. Менә бу экраннарга шахматлар килеп чыгачак. Шахматларга 22 сорауның җавабы яшерелгән. Әлбәттә инде аның соравы миннән булачак, җавабын мин сездән кабул итәрмен. Һәрбер дөрес җавап сезгә 1 балл алып киләчәк. Шунсын да әйтеп китик, башваткыч уенында гадәттә 1 авыр сорау кулланыла. Әгәр дә сез бу авыр сорауга җавап табасыз икән, 2 балл иясе булачаксыз. Әлбәттә инде шунсы да игътибарга лаек, башваткыч уенында катнашкан һәрбер уенчы да бүген бик тә матур истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Һәм инде әлбәттә уенның азагында иң күп балл җыйган уенчыбыз башваткыч уенының җиңүчесе булып таныла. Һәм инде уенның кагыйдәләре буенча җиңүчегә супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдереп, супер уенның супер соравына супер иттереп тә җавап яңгыратсагыз, Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясеннән әзерләнгән супер бүләк автомобильне дә бүген үзегезгә таба җилдереп алып кайтып китәчәксез. Менә шул. Уеныбызны башлыйбыз. Беренче сорау сулдан уңга 6-нчы сан 6 хәрефтән торган сүз. Казан аръягының иң ерак төбәге. Ландыш беренче төбәгә басты. Балташ. Балташ булмыйча. Балташ әлбәттә. Җавап дөрес, Ландыш 1 балл. Карагыз әле, кызлар, шулай килеп чыкты бит әле. Менә сез өчегез дә Балташ кызлары бит, Өчегез дә Балташтан? Без өчебез дә Балташ кызлары, Салавыш авылыннан. Өчебез дә бер үк мәктәп укучылары. Ничек шулай өчегез дә килеп эләктегез соң сез? Менә шаккаткыч хәл бит әле бу. Әле бигрәк тә туганнар да Иң беренчеләрдән инде мин иптәш кызым Диләрә белән Казан медицина көллиятенә килдем. Укырга? Укырга килдем. Бу һөнәрне бик тиз үзләштереп алдым. Бу һөнәрне сайлауыма бер дә укымыйм. Һәм Диләрә төшеп калды инде. Диләрәгә бик зур сәлам. Диләрә, сәлам сезгә. Сездән килеп керү ничек булды инде, кызлар? Ярар, апа иң беренче барып кирде инде. Ландыш. Мәктәпне битергәндә миңа кая барыйм дигән сорау булмады. Ләйсән әйтте инде. Бер кая бармыйсың, сеңлем? Монда шул чаклы әйбәт, монда кил. Аның артыннан ярып мин киттем. Хәзер инде икебез дә бер даруханәдә ак халатлар киеп горурланып эшлибез. Ярар, яхшы. Лилия, сез инде авылдашларга кызыгып киттегезме? Мин бик каты химия фәнен яратайм. Шуңа күрә фармация өлкәсен сайлау миңа авыр бирелмәде. Шулай, шушы химия һәм биология фәннәренә мәхәббәт уяткан укытучым Резеда Габдухаковна бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Шулай ук бу өлкәне сайлаганда миңа әти-әнием бик булышты һәм терәк булды. Аларга да бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Эй, рәхмәт һәм сәламнәрне җибәреп калыгыз үзегезгә. Яхшы кызлар, алга барабыз. Чираттагы сорау өстән аска 2-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Дәвалаучы. Тимәгә иң беренче басты безнең Ләйсән. Ләйсән, җавапны сездән көтәбез. Димәк, Табиб. Табиб җавабы дөрес. Ләйсән, бу балны тапшырабыз сезгә.
Табиб, ғумми алғанда табиб бит инде. Аның менә берничә өлкәсе бар, шулай бит. Дәвалаушы табиб булырга мөмкин. Менә сезнең очракта фармацевтика өлкәсе. Нигә нәкъ менә шушы өлкә? Нишләп дәвалаушы табиб түгел? Кешеләр белән сөйләшеп китү, уртак тел табу. Менә шунысы белән үзенә тартты бу профессия. Сез бит инде дарулар белән эшләтәсез. Дарулар. Турыдан-туры, хәтта даруларны авыруларга бирү генә түгел, аларны әзерләү өстендә дә эшләйсез. Шулай бит. Бу процесста сез үзегез катнашасызмы? Һәм нәрсәсе белән шул чаклы жәлеп итәсең, аның ясауның нәрсәсе бар соң? Мин үзем инде табиблардан килгән индивидуаль рецептларны алып дару ясарга бирәм. Аптеканың уникальлыгы шуннан, без әле гомеопатик дарулар да җитештерәбез. Ә ул нинди була ул гомеопатик? Гомеопатия нәрсә ул дип сорасагыз, ул охшаш авыруларны охшаш дозалар белән дәвалау. Кызлар, сез инде Biz рецептларны алабыз һәм шулар буенча соннар белән, дозалар белән эшләп, ясыйбыз һәм тапшырабыз. һәм аңлавымча инде сезгә ошыйнак та менә шушы процесс. Процесс Шушы тегеннән аласың, моны кушасың, моңа ялгыйсың, моңа бәйлисең, бу химик процессны булай дисәң, булай килеп чыга, тегеләйсең, тегеләй килеп чыга. Мин Казан хастаханәләренә һәм клиникаларына стерил растворлар ясыйм. Безнең дарухана Казанда бердән-бер инъекцион растворлар ясаучы булып тора. Аны инде бәлки сорарга тиеш тә булмаганмыдыр, чөнки сезнең каршыдагы менә бу колбалардан да күренеп тора бит инде бу хезмәткә якын икәнегез, бу юнәлешкә якын икәнегез. Мин үзем белән халат алып килдем, блокнот. Көндәлек үзебезнең эшебезне нәрсә эшләргә безгә бирелгән шуны язып барабыз. Һәм безгә дә язып барга кушасыз инде бер нәрсәне дә онытмаска. Үзебезнең хуҗалыкта җитештерелгән казылык, экологик чиста продукт. Мин сезгә күчтәнәшкә дип алып килдем. Әле сез дару ясау белән генә түгел, чиста экологик продукт эшләү белән дә шөгыльләнәсез димәк. Без гаилә белән ясыйбыз. Гаилә белән. Менә монысы өчен аерым рәхмәт. Гаиләгезгә күп сәламнарны җибәреп калабыз шушы күчтәнәшләр өчен. Бик зур рәхмәт сезгә. Колбалар, ступка, пестик дип атала. Мерный цилиндрлар булар безнең эш кораллары. Без булар белән көн сайын кулланабыз. Шушы пестик һәм ступкаларда без мазлар һәм порошоклар ясыйбыз. Бу икесе белән инде без растворлар ясыйбыз. Шуны сезгә бүләк итеп алып килдек. Без әллә нәрсәләр ясап тормабыз инде, шушыны карап кына торырбыз. Алып килгәннәр безгә күчтәнәшкә дип рәхмәт. Салавы чакларына сезгә тәмле гүбәдия чәй эчәргә. Балташлар гүбәдияне пешерә белә инде алар. Мин беләм, чөнки үзем балташ егете. Рәхмәт. Мин инде үзем белән балташ чакларыннан тәмле бал белән ясалган тәмле чәкчәк алып килдем сезгә чәй эчәргә. Балташ балыдыр инде бу. Әйе. Яхшы, рәхмәт кабул итәбез. Чәкчәк, әлбәттә инде ул бик тәмле ризык. Шулай да тагын бер үзенчәлекле генә күчтәнәш күрәбез әле без. Бу безнең инде фармацевт курчак. Без инде шушы курчак шикелле ак халаттан, ак калфактан басып торырга тиеш. Бу сезгә музейгызга кичкенә генә бүләк. Яхшы, менә бүген сез бик матур күлмәкләрдән, матур кызлар булып килгәнсез. Инде сезнең эш һөнәрегезнең менә шушы билгесе булган матур ак халатлы курчакны без кабул итеп алабыз. Гомумән күчтәнәшләрне кабул итәбез дә. Без бит инде буш кул килмәгән кунакларга үзебез дә буш кул калып бал бирмичә җибәрә алмыйбыз. Шуңа күрә җәлки түгел, эшегезгә дә берәр бал тапшырам әлбәттә. Biz инде алга таба дәвам итәбез. Чираттагы сорау сулдан уңга 9-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Өйләнергә, кияүгә чыгарга кыстаучы. Бер сүз белән генә атыйлар аны. Менә элегрәк булган инде ул. Бу сүзне элегрәк кулланалар иде. Бүгенге көндә Димче. Димче дигән җавапны яңгыратты безнең Ландыш. Җавабыгыз дөрес бит, Ландыш. Бер балны тапшырабыз сезгә. Димче. Шушы җаваптан соң инде үзеннән үзе тагын бер сорау туа. Нинди сорау икән чамалыйсыздыр? Үзегез кияүдәмесез, кызлар? Мин үзем кияүдә бик матур гаиләгә килеп эләктем. Җырлы, моңлы, үзләренең дә әле матур җырлы бүләкләрен сезгә тәкъдим итәрләр. Яхшы, димәк, иптәшегез монда. Иптәшем монда. Без аны хәзер мәйданның уртасына чакырып алабыз һәм матур җырны тыңлыйбыз.
Дуслар башкаруында шул чаклы матур җыр тыңлап уздык. Сезнең белән мөхтәрәм тамашачылар, һәм әлбәттә бу җыр безнең Ләйсәнгә бер бал алып килде. Кызлар, инде җырын тыңладык, шулай да сезнең белән әңгәмәбезне дәвам итәсе килә. Сезнең ни хәлләр бар? Сез әле белүемчә кәүдә түгел. Кәүдә түгел. Әле үзебезне тиңярыбызны тапмадык. Шулаймы, Лилия? Булыр әлеме, насыйп булсын, Алла бирсә. Ландыш, сезнең дә шул хәлме? Кәүдә түгел. Ярар, яхшы кызлар. Насип булсын. Менә шушындый җырчы җегетләр табыгыз инде сез, Ландыш, Лилия. Җырчы җегетләр булса әйбәт бит. Юк, миңа хоккеист егетләр кирәк. Нинди егетләр кирәк? Хоккей уйнаучы. Хоккей уйнаучы? Ә нишләп шулай дисәң, җырчылар бездә ким түгел бит, хоккейчылар уңайрак микән? Үзем бик җанатар дип уйлыйм үземне хоккей уеннарына. Һәр вакыт булганда эштән соң барырга тырышам. Үзебезнең Акбарс уенчыларына җанатып, шушы уеннарны гел күзәтеп, карап баручы чын җанатар бүген башлангыч тапшыруында кунакта җәмәгать. Менә күрәсезме инде кызлар? Алга барабыз, чираттагы сорау үстән аска 3нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Кызлар, хәтерне яңартабыз, авыр сорау дигән идем, хәтерләсәгез, авыр сорауга килеп җиттек без. Авыр сорауның җавабын тапкан уенчы 2 бал иясе булачак, шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Үләннән дару ясаучы кешене бер сүз белән атыйлар. Бу сүз борынгырак сүз инде. Имше дип атасак та булабыз аны. Имше, ширеңне имшеңнән яшермә, и жан дип язган Мөхәммәдияр. Шак кына мин сезгә хәзер ярдәмгә киләм. Менә бакчада бит инде үләннәрнең төрлесе үсә, шулай бит. Менә әйтик, бакчаны күз алдына китердек. Аның бит инде без белгәннәре дә бар инде, белмәгәннәре дә бар инде. Әзрәк белгәннәрен димәскә тырышасың инде, үссен дисәң, белмәгәннәрен утап ташлыйсың инде шунда. Утап. Менә бездә балта остасын кем диләр? Балташы. Балташы. Уташы. Төймәгә басабыз, җавап бирәбез. Димәк, Ләйсән? Утаушы. Уташы. Уташы дип атыйлар, җавабы дөрес. 2 бал иясе Ләйсән. Сез үләннәрдән дару ясыйсызмы менә? Без балаларга һәм олы яшьтәге кешеләргә тынычландыра торган микстуркалар ясыйбыз. Аны нинди үләннәрдән ясыйлар, Ландыш? Битнек, Яфраклары? яфрагы һәм валериана тамыры бара составында. И химик матдәләр дә бара инде. Химик процесс аша килеп чыга инде, шулай бит? Яхшы аңлашыла. Ярар, монысы инде дару ясау процессы. Шулай да менә аны инде дару итеп түгел, шәхсән үзен үлән итеп кулланган очракта да файдасын күрергә мөмкин бит әле. Дару үләннәренең, шулай бит. Балташка кайтасыз, салаушка кайтасыз. Үзегез дару үләннәре җыясызмы? Кышка менә мәсәлән әзерләп куйыга әле кирәге чыгар, салкын тигәндә, баш авыртканда, аяк сызлаганда. Мәсәлән, инде юкә чәчәкләре. Юкә яфрагы, чәчәге белән. Юкә чәчәге инде ул йөткерүләрдән, баш авыртуларынан бирәләр. Тагын инде зәңгәр мәтрүшкә, сары мәтрүшкә, җиләк яфраклары җыябыз. Аларны киптереп, кышка әзерләп, үзебез эссе җәйләрне сагынып, шул шәйләрне эчәбез. Шәйгә кушып, шәйгә кушып. Шәйләрне мунча чыкканнан соң. Без сеңлекәш белән язгы каникулларда нарат һәм каен берләре җыябыз. Көзен инде шыршы һәм нарат күркәләре җыябыз. Ярый, рәхмәт сезгә, кызлар. Барабыз алга таба чираттагы сорау, сулдан уңга 8нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Якын иптәш. Бер сүз белән атыйбыз, Ландыш. Дус. Дус дип атыйбыз без аны, җавап дөрес. Бал сезнеке. Карагыз әле, кызлар, сез бит инде менә дуслар булмасагыз инде бер төркем булып, бер хезмәт урында эшли алмас идегез, шулай бит? Бергә дискотекаларга йөрибез. Шулай ук менә кыш көннәрендә тимер аякта шуырга барабыз, бик яратабыз. Димәк, бу өлкә кешеләре шулай да сәламәт яшәү рәвешен гел алга сөрәләр инде, шушы менә тимер аякны искә төшердегез. Шулай да менә күңел белән ял итә торган чараларга барасызмы, әйтик, концертларга, театрларга? Ансына вакыт каламы? Барабыз. Җай чыкканда. Һәм шул исәптән хоккейны да калдырмыйбыз инде, Лилия. Шулай битме? Шулай, нәкъ тә шулай. Яхшы, рәхмәт сезгә.
Барабыз алға таба, үстен асқа бірінші сан, 7 хәріфтен тұрған сөз. Россияда бірінші дарухана ашылған күн. Дүниеде бірінші дарухана 8-ші yüzde Багдадта ашыла. 1981 елда, май айында, Иван Грозный тарафынан Россияда бірінші дарухана ашыла жәмәғат. Анда даруларны сату белән генә түгел, җитештерү белән дә шөгыльләнгәннәр. Май айының кайсы көнендә була икән бу хәл? Монда сан кирәк инде тәгаен Лилия? 19. 19-нчы май. Менә бит искә төште, Лилия җавабын яңгыратты. Һәм бал аныкы. Шул исәптән бит әле 19-нчы май. Нинди һөнәри бәйрәм? Фармацевтика өлкәсендә эшләүчеләр бәйрәме. Менә сез гомердә дә онтырга тиеш түгел, шуңа күрә бу санны без искә төшердек. Яхшы, рәхмәт. Бәйрәм турында сүз кузгаткач, инде бу бәйрәм ничек уза? Ничек уздырасыз сез аны? Ничек каршыласыз коллектив белән? Коллективта без бәйрәмнәрне бергә уздырабыз. Табигатьтә шашлык пешерәбез, төрле күңел ачу чараларына, кафеларга бергәләп йөрибез. Шулай 19 май инде фармацевтика өлкәсендә эшләүчеләр көне буларак билгеләнеп үтелә. Без бик дус һәм тату яшибез. Ничек эшлисез? Нинди төркемгә берләшәсез? Безнең даруханәдә 20дән артык кеше эшли. Сату залына кергәч, сез анда 2 кешене күрә аласыз, 1 кеше, ә калганнары без производствода эшлибез. Шулай ук дарулар ясыйбыз һәм безнең аналитиклар аларны тикшерә һәм рецептлар буенча хастаханәләргә, шулай ук медицина клиникаларына, үзебезнең шилдәр аптекаларына шушы ясалган даруларны җиткерәбез. Менә мин белгәнем, мин күргәнем шул 2 кеше диюем генә, димәк минем ялгыш күз алдавым икән, 20дән артык бер мини завод дип күз алдына китергә була торгандыр. Шулай бит? Бик зур гаилә. Кемнәрдер ясый, кемнәрдер анализлар ясый, дарулар ясый, һәм шушыннан соң инде сату итү эше белән бер рәттән Җибәреп логистика өлкәсе дә сезнең карамакта. Казанда ничә дарухана? 2. Шулай шөгыльләнә менә сезнең кебек. Казан шәһәрендә инде дару ясау аптекалары 2. Аларның берсе без. Шушы 2 дарухана инде бөтен Казанны, бөтен Татарстанны диярлек тәэмин итеп тора. Дарулар белән. Бик зур эш башкарасыз икән кызлар. Шуңа күрә эшләрегездә зурдан-зур уңышлар телим. Армый, талмый хезмәт куегыз, ярдәмегез гел тиеп торсын. Яхшы, барабыз алга чираттагы сорау. Солдан уңга 7-нче сан, 6 хәреф. Шулпага салына торган ашамлык. Ландыш. Токмаш. Токмаш. Үзебезчә җавап бирегез. Бал сезнеке. Токмаш дигәннән инде сеңлем безнең мастер дип әйтсәк була. Токмаш басу буенча. Токмаш басу буенча. Басу буенча, кисү буенча. Без атна сайын шимбә белән ялга авылга кайтабыз. Безне инде кала җәеп каршылалар, әти белән әни эш безнең бик күп. 20 йомыркага токмаш җәеп кисәбез. Атна сайын диярлек. Атна буе ашыйлар инде ул токмашны бер хәлимә. Ул токмаш белән генә тормыш бармы бит әле? Бәлеш. Тәмледән тәмле инде әти-әнине сыйлыйбыз кайткан сайын. Тәмле ит ризыклары белән бәлеш, пәрәмәш, шәкшәкләр пешерәбез. Тәмледән тәмле. Сез инде гаиләдә булгач бик хәзер әти-әни янына бик кайтты бу. Торгандыр инде шулай битләсәң. Тырышабыз 2 якка да. Булдырылганча. Булдырылганча. Ярар, күбрәк инде ландыш хәлләгә хәзер. Ярар, Лилия сезнең ничегрәк? Камыр ризыкларынан әйбер ясыйм, ашауларга бик күп пешерәм һәм яратам ул эшне. Пешерергә яратасызмы, ашарга яратасызмы? Пешерергә дә, ашарга да. Ярар, яхшы. Гомумән менә мин ни өчен сорадым? Мин үзем пешерергә бер дә маштыр түгел шул. Ну ашарга яратам инде. Ашарга яратам. Менә сездән килгән тәмлешкәләрдән дә бүген авыз итеп куярбыз әле. Алла бирсә. Барабыз алга таба чираттагы сорау үстән аска 4-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Аминокислоталардан торган органик полимер. Нәрсә булырга мөмкин бу кызлар? Димәк, ландыш җавап? Аксым. Аксым. Җавап дөрес, 1 балл сезгә. Ландыш, бик яхшы укыганыгыз ахрысы. Без химия фәннәрен бик яратып укыдык. Безнең бик таләпчән укытучы укытты.
Шуңа күрә аңа бик зур рәхмәт. Без аның алдында баш иябез. Укыдыгыз, өйрәндегез. Өйрәндек, ятладык. Ничек кенә авыр бирелсә дә тырышып, әти-әнинең йөзенә кызыллык китермичә, әйбәт кенә укып чыктык. Әле фармацевтикадан тыш, без әле югары уку йортларына да кирдек. Мин инде укып бетердем. Кайсы юнәлеш буенча? Экономика буенча. Башкаран юнәлешне сайларга тырыштыгыз. Икенче юнәлешне сайладым. Мин үзем дә экономист булып чыгам, Алла берсә. Икенче елга тәмамлыйм уку йортын. Мин фармацевтиканы укып бетердем дә, һәм яңадан укырга кирдем быел. Мин химия укытучысына кирдем. Химия фәне Бик ерак китмәдем бу. Шулчаклы яратылган фән булган икән. Ярар, алайса шушы темадан дәвам итеп китик әле. Менә дары ясау бит инде, әйме? Дары ясау. Аны менә каян белеп бетерергә була? Кайсын ничаклы грамм кушасын, менә кайсын ничаклы микъдарда кушырга тегесен, ничаклы граммда кушырга монсын. Аның берәр формуласы бармы? Аны каян беләсез сез һәм Табиблар рецептлар яза, шул рецептларда һәр нәрсәнең никадәр алынасы язылып бара. Алар тапшыралар безгә һәм без шулар буенча шутлап, дозаларны дөресләп ясыйбыз. Һәм шуларны бөтенесен бергә кушасыз да? Бөтенесен кушабыз да. Килеп чыга. Дару. Бер дару килеп чыга. Яхшырак вакытларда инде сорау чыккан вакытта төрле чыганаклардан үзебезнең белемнәрне тикшереп, аларны тагын бер кат дөреслеген тикшереп, рецептларны ясарга бирәбез. Ничаклы гына теге яхшы укысаң да, барыбер да бөтенесен дә истә тотып бетереп булмыймы? Чыганаклардан карап, дөреслеген тикшереп, һәр вакыт тәртиптә тотарга кирәк үзеңнең белемеңне дә, бигрәк тә доры ясаганда кемнеңдер сәламәтлегенә зыян салмас өчен, әлбәттә, булар барысы да тиешле микъдарда, тиешле күләмдә ясалырга тиеш булып чыга. Рәхмәт, кызлар, җавабыгыз өчен. Барабыз алга чираттагы сорау өстән аска 5-нче сан 5 хәреф. Йөрәк, күңел, бәгыр. Шушы сүзләрне тагын дәвам итеп, тагын да бер сүз килеп чыгарга мөмкин. Организмда ут бүлеп чыгара ул ландыш. Бауыр. Бауыр. Бүйір. Бауыр. Бауыр. Җавап дөрес. Дөрес. Бал сезне кулландык. Барабыз алга. Сулдануга 10-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Хәния Фәрхи репертуарыннан балан җырын яңгыратырга тырышырмын. Төшеп калган сүзне белергә кирәк. Балан дигән җырны беләсезме? Көзге урман, сары алан, кыйыла кыңгыраулар. Мәгүледәй, менә шушындый төстәге балан, кайырып сындыралар Лилия. Кызыл. Кызыл шул. Синең тимәге баскычта кызыл булып җанды. Шуңа күрә бер балны сезгә тапшырабыз инде. Лилия, бик рәхмәт, бал сезнеке, кызыл. Карагыз әле, сез инде шул чаклы дарулар ясау эшендә эшләгәч дипломнар кызылдыр инде. Сезнең әйме? Әйе, уку йорты Казан медицина көллиятын кызыл дипломга тамамладым. Уку вакытында күп төрле конкурсларда катнаштык. Мин үзем WorldSkills конкурсында беренче урынны яуладым. Хәтта. Укып бетереп эшли башлагач, лучший фармацевт конкурсында икенче урынны яуладым. Бу минем иң зур горурлыгым. Булмаста инде, шуның чаклы бәйгеләрдә катнашып, шундый җиңүләр яулаган ландышка бер алып сатылыш булмый. Яхшы, рәхмәт. Кызлар, сезнең ничегрәк килеп чыкты уку процесслары? Уку бик авыр бирелмәде. Кызыл дипломга шулай ук бетердем. Арасында дүртлеләре дә бар иде инде. Но уку бик рәхәт үтте һәм бик кызыклы үтте дип әйтүем мөмкин. 3 ел бик тиз узып китте. Әйе, аның жайын белсәң, фәнен чамаласаң, уку рәхәт инде. Шулай бит инде. Әмәне белмәсәң, ничек авыр укырга? Ай. Көнетен өйрәнәсең инде. Көнетен өйрәнәсең, кая барасың шушы көндә сайларга? Шулай бит инде. Яхшы ярар. Без үзебезнең аптеканың социаль шилтәре бар. Даими рәвештә инде без үзебезнең уңышларыбызны, юбилейларыбызны, туган көннәребез белән еще үзебезнең хезмәткәрләребезне кутлап, аларны матур сүзләр белән тәбрик итеп торабыз.
Коллективыбызның Дустату яшәвендә даруханәбез мөдире Галиев Зульфия Мухайметовның өлеше бик зур. Ул безнең коллективны бердәм туплап тота, үзенең киңәшләрен бирә. Һәр яктан яңалыкны тотып алып, безне үстерү өстендә эшли. Аның таләпчән җитәкчелеге нәтиҗәсендә без бик күп уңышларга ирештек. Мәсәлән, Берничә ел рәттән лучшая производственная аптека исемен алдык. Рәсәй күләмендә үткәрелгән конкурста коллектив года номинациясендә беренче урынны яуладык. Һәм бик күп төрле мактау хатларына ия булдык. Һәм алга таба да шушындый бәйгеләргә катнашып, шушындый зур югары дәрәҗәләргә ирешергә насип булсын сезгә. Алга барабыз, сулдан уңга 11-нче сан 8 хәрефтән торган сүз. Халыкны һәм дәвалау профилактика учрежденияләрен дару белән тәэмин итүче оешма. Аталар Лилия. Дарухана. Дарухана дип җавап дөрес. Лилия барасы. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбызның кунагына сүзне тапшырабыз. Татарстан медицина техникасы һәм фармациясе дәүләт унитар шелтәренең 361 номерлы дарухана мөдире Зөлфия Мөхәммәд кызы Галиева. Рәхим итегез. Сәламәтлек зур байлык ул. Халкыбызның сәламәтлеге өчен кайгырту безнең зур бурычыбыз. Тапшыруга килгән кызларыбыз моның өчен зур хезмәт куялар. Казан шәһәрендә урнашкан Таттехмедфарм дәүләт унитар предприятиесының 361 номерлы даруханәсендә бергәләп эшлибез. Бүгенге көндә 100дән артык республикада дәвалау оешмасы белән эш итәбез. Дарухана ваклап сату итә, гражданнарга ташламалы дарулар тәэмин итә. Иң мөһиме, табибларның шәхси рецептлары буенча дарулар әзерләү буенча шөгыльләнәбез. Безнең эшебез белемне һәр вакыт даими рәвештә яңартуны таләп итә. Тапшырудан файдаланып, Таттехмедфармның дәүләт унитар предприятие генераль директор Олег Закаревич Акберовка дарулар җитештерү өстендә зур хезмәте өчен һәм безнеңгә ярдәм бирү өчен рәхмәтемне белдерәсем килә. Кызларыма уңышлар, сезгә һәм тамашачыларга тән сихәте теләп калам. Бик рәхмәт сезгә. Хөрмәтле кызлар, менә шулай кызып сөйләшә торгач, без инде башваткычның яртысын чишеп тә бетергәнбез. Шуңа күрә бераз гына тукталыш ясыйк. Әлегә кайсы уенчының күпме бал җыйганын игълан итә. 4 бал иясе Лилия Саттарова. Әлегә 5 бал Лейсән Рафикова. Һәм 7 бал белән лидерлар ләтендә Ландыш Рафикова. Шул арада уеныбыз алга таба дәвам итә. Чираттагы сорау, сулдан уңга 12-нче сан 8 хәреф. Дарухана эше. Дарухананың эше нәрсә дип атала? Фармация. Фармация җавап дөрес. Лилия бер бал. Чираттагы сорау өстән аска 14-нче сан 5 хәреф. Идара итүче кешене атыйлар кем дип? Лилия? Мөдир. Мөдир дип атыйлар. Җавап дөрес, бу балны тапшырабыз сезгә. Мөдирегез ничегрәк соң? Әйбәт кешеме булай үзе? Бик әйбәт кеше. Шулаймы? Ну, әйбәт кеше булгач, бер күчтәне җибәрмичә булмый инде башваткыч тапшыруыннан. Берәр музыкаль сәлам җибәреп калсак, ничегрәк уйлыйсыз? Яхшы булыр иде, шулай бит? Лилия, сездән берәр музыкаль номер булмасмы икән? Дус кызым Зәлиядән һәм Баян да Айбулат. Җырлыйлар. Алар җырлыйлар. О, менә бу шәп бүләк булачак. Шуңа күрә чакырып алабыз мәйданыбыз түренә. Җырчы кызыбыз Зәлия Әбүбәкированы, ә безнең Баянда Айбулат Харисов. Рәхим итегез мәйданга.
Tәрәзәдән тартып Менә шушы күңелләр кылын тибратып җибәрүче Галия Бану җыры, әлбәттә, Лилия безгә 1 балл алып килде инде. Котлыйк үзен. Алга барабыз. Чираттагы сорау Сулданымга 18-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Мәкалдә төшеп калган сүзне табарга кирәк булыр. Атаның таудан өлкән, ананың диңгездән тирән. Нәрсәсе? Канны, артериялар, веналар һәм капиллярлар буенча Йөрәге. Куып торучы җиһаз дип әйтелгәндә, Лилия димәк, Йөрәк. йөрәк. Әйе, ә мәкалдә ул кулланыла. Атаның йөрәге таудан өлкән, ананың йөрәге диңгездән тирән. Җавабы йөрәк булды. Лилия җавап дөрес, бал сезнеке. Даруханага инде барыбыр да күбесенчә олы яшьтәге кешеләр килә торгандыр, дарулар артыннан дип әйтик инде. Постоянный клиентларыгыз бармы? Мин үзем инде индивидуаль рецептлар алгач сату залында эшлим. Постоянный клиентларыбыз бар. Гел даими йөреп торалар. Аларга шушы урында тукталып зур сәламнәремне җиткерәм. Килгәч дару сату гына түгел, әйме? Кеше белән матур итеп сөйләшә белергә, аларга кирәкле матур сүзләреңне җиткерә белергә кирәк. Бу инде безгә әти-әнидән бирелгәндер дип уйлыйм. Әти-әни инде безгә кешеләргә карата ярдәмчел, әдәпле булырга өйрәтте. Шушы урында тукталып, аларга да бик зур рәхмәтебезне әйтәбез килә. Безне шушылай итеп үстереп, безгә шушындай белемнәр биргәннәр өчен рәхмәт аларга. Менә бит чын күңелдән, чын йөрәктән әйтелгән сүзләр яңгырады. Юкка гына әйтмиләр. Җылы сүз жан азыгы дип шулай бит име? Сәламнәрне һәм рәхмәтләрне җиткереп калабыз сезгә. Алга барыбыз. Чираттагы сорау өстән аска 15-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Күпчелек төрки халыкларда ат чабышларының төре. Конкурс дигән сүзе бар инде аның. Шуның татарча бер сүзе бар. Бәйге. Бәйге дигән сүз монда. Ланды җавап бирегез, балсызлык. Алга барабыз. Чираттагы сорау Сулданымга 21-нче сан 6 хәреф. Бик кыска гына вакыт арасы нәрсә дип атала? Бер Ландыш. Мизгел. Бер мизгел дип атала. Җавап дөрес, Ландыш, балсызлык. Барабыз алга таба. Чираттагы сорау өстән аска 13-нче сан 7 хәреф. Аш казаны асты бизе гармоны. Ландыш. Инсулин. Инсулин. Ландыш, җавап дөрес. Чираттагы сорау Сулданымга 20-нче сан 3 хәреф. Татар халык мәкале. Бер сүз төшеп калган. Менә шушы эшли, ә акыл эшләтә. Ландыш? Кул. Кул эшли, акыл эшләтә. Җавап дөрес. Ландыш, балсызлык. Алга барабыз. Сулданымга 19-нчы сан 5 хәреф. Табигый фәннәрнең иң әһәмиятләренең берсе. Ландыш. Химия. Химия фәне, җавап дөрес. Безнең даруханага практикага студентлар килә университетлардан, Казан медицина университетыннан, Казан федераль университетыннан, шулай ук Казан медицина көллиятләреннән студентлар килә. Без алар белән даими эшлибез, аларга төрле күнекмәләр өйрәтәбез, шулай ук аларның белемнәрен арттырабыз. Бу өлкәдә дә ярдәм итәсез демәк. Әйе. Алга барабыз. Сулданымга 22-нче сан 6 хәреф. Синонимы кирәк булыр бу сүзнең? Эш. Эшнең синонимы?
Liliya? Xizmat. Xizmat, javob durust. Liliya, bal sizniki. Alдағы сұрау үстен асқан 6-шы сан, 5 хәреф. Дару үләне. Нинди үлән? Кориандр дип әйтәләр. Димәк, Лейсан? Кинза. Кинза. Жауап дөрес, Лейсан. Балды тапшырабыз сезгә. Әминде кызлар, килеп җиттек без ахыргы сорауга. Бу сорауның җавабын кайсыгыз яңгыратыр икән? Үстән аска 17-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Исәнлек, саулык, сәламәтлек һәм Сихәт. һәм сихәт. Лейсан, бу җавапны да сез яңгыраттыгыз, бу балны да без сезгә тапшырабыз. Сихәт әлбәттә дару ішіп кенә килми инде ул. Сихәт булсын өчен әлбәттә җыр да тыңларга кирәк. Сезнең алдыгызда музыкаль бүлек, безнең кодагыйларыбыз чыгышы. Менә бит, кода белән кодагыйлар чыгышын күзәтәбез хәзер. Алкышлар белән каршы алыйбыз безләрне. Сытрап аккан чишмәләрне су тавышын ярата. Уйнап җырлап йөрмәс идем, яшь чагым дип җаната. Уйнап җырлап йөрмәс идем, яшь чагым дип җаната. Алай дип уйламадым, болай дип уйламадым. Алай дип уйламадым, болай дип уйламадым. Яшь чагым матур чагым, үтәр дип уйламадым. Яшь чагым матур чагым, үтәр дип уйламадым. Су буенда су әйләнә, әйләнә көбекләнә. 18-дә, 19-да бадым ясы әйләнә. 18-дә, 19-да бадым ясы әйләнә. Алай дип уйламадым, болай дип уйламадым. Алай дип уйламадым, болай дип уйламадым. Яшь чагым матур чагым, үтәр дип уйламадым. Яшь чагым матур чагым, үтәр дип уйламадым. Алай дип уйламадым дигән җыр яңгырады. Николай Алексеев сүзләре һәм көе булды. Бу җыр Ландушка 1 бал алып килә. Мөхтәрәм кызларыбыз, менә уен шушының белән тәмам булды бит. Әлбәттә инде кайсы уенчының күпме бал җыйганын игълан итеп куярчак. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Бүгенге уенда 7 бал иясе Лейсан Рафикова. 9 балга ия булды Лилия Саттарова. Һәм дәвләт уеныбызның җиңүчесе 13 бал иясе Ландуш Рафикова. Кызлар, уеныбызның иң рәхәт мизгелләренә килеп җиттек. Ул да булса бүләк тапшыру мизгелләре. Шуңа күрә мин сезне бүләк киштәсе янына дәшеп алам. Рәхим итегез, Лейсан. Китте, һәм ул безнең килеп төшә 2-нче саны. Менә шушы чәйнектән чәй ичеп утырган чагында башваткыч тапшыруын искә алмый калмассыз инде. Ие. Татарстан Яңа гасыр каналыннан шушы бүләкне кабул итеп алыгыз. Рәхмәт зур. Үзебезнең аптека мөдире Галиева Зульфия Мөхәммәтовнага, әтиәне безгә рәхмәт. Бик зур сәламнәрне җибәрәм аларга, туганнарыма, күршеләремә, дусларыма. Рәхим итегез, Лилия. Һәм ул килеп төшә 8-нче санга. Чәчләрне һәр вакытта да тәртиптә тотар өчен
Бу жиһаз бик кирәкле. Әлбәттә, кулланганда икәнемчә инде сез дә башваткыч тапшыруын искә төшерерсез, яме? Башваткыч тапшыруына килеп, бүләкне тотып киткән идек диярсез. Бүләк сезнең кулларда, кабул итеп алыгыз. Әтия ниме сәлам әйтәсем килә. Коллективка, безнең бик әйбәт коллективта эшлибез. Шулай ук туганнарыма, дусларыма бик зур сәлам. Ландыш! Уеныбызның җиңүчесе буларак сезнең кулларга тапшырыла менә шушындый тузан суырткыч. Бу җиһазны инде без сезнең кулларга тапшырабыз һәм әлбәттә җиңүегез белән котлыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Хәтерле сездер, уенның җиңүчесенә супер уен тәкъдим ителәчәк. Мен супер уеннан баш тартам. Нигә? Шушы бүләк белән булгана канәгать булып, мен кайтып китәм Балташка. Кызганыч, супер уеннан баш тартты Ландыш. Тик шулай да уенның җиңүчесе буларак без сезне котлыйбыз һәм тәбриклибез. Алкышлар белән. Безне үстергән, тәрбияләгән әтиәниме, дәвәтиме, инеме бик зур сәламымны юллыйм, бик зур рәхмәт әйтәсем килә үзебезнең туганнарга, дусларга, күршеләргә. Бик күп сәламнар. Мөхтәрәм тамашачылар, бүгенгә шушының белән шул. Сезгә бар тик бер генә теләгебез, Аллаһ Тәгалә саулыктан һәм сәламәтлектән аермасын. Инде бүгенге уенчыларыбызга эшләрендә, тормышларында зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Һәм киләсе башваткыч уенында очрашулар насыйп булсын дип саубуллашабыз.